Иле барның теле бар дип әйтә татар халык мәкале. Һәм бүген без таралышы һәм ана телендә аралашучылар саны буенча икенче урында торган татар теле турында сүз алып барырбыз. Бу белем дөньясы бүгенге программада. 80 ел тел турында кайгыртып, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты эшчәнлеге нидән гыйбарәт? Ана теле, бушлай татар теле курслары кемнәр өчен оештырыла? Бәйрәмгә тиң дәресләр, иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы кайда эшли? Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты 80 еллык юбилеен билгеләп үтте. Асылда бу институтны татар телен саклау урыны дип тә була. Телнең үсеше, аның гамәли кулланышы, тел турында фундаменталь белемнәрне туплау, яңа фәнни мәктәпләргә ярдәм күрсәтү, буларның барысы белән дә институт шөгыльләнә. Милли бердәмлекне саклау һәр халык тормышының аерылгысыз мөһим өлеше. Телнең һәм милли мәдәниятның үткәне һәм киләчәге этнос тормышына зур йогынты ясый. Институтта филологлар гына түгел, тарихчылар, сәнгать белгечләре дә эшли. Татар теленең ватаны нәрсәдән башланган соң? Институт хезмәткәрләре ниләр белән горурлана? Булар барысы турында да Гөлнә Шәймуллина репортажында. Филология фәннәре докторы профессор Зөфәр Рәмиев менә инде 52 елга якын көндә бер сукмак буенча атлый. Тырыш һәм җаваплы хезмәткәр буларак эшкә беренчеләрдән килә. Язмышын татар телен өйрәнүгә багышлавы 1957 елда Казан дәүләт институтына укырга кергәндә үк билгеле була аның. Сибгат Хәким иҗатына багышланган кандидат диссертациясын яклаганнан соң бирегә текстология төркемен җитәкләргә чакыралар. 500 ел эчендә әлеге иҗади команда татар әдәбияты классикларының күп томлыкларын төзи, энциклопедияләр яза. Җитәкчелек итеп, редактор булып, төзүче булып, текстларны комментарийлар биреп, менә шулай гомерләр минем үтте инде. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты быел үзенең 80 яшьлеген билгеләп үтсә дә, аңа нигез узган гасырның 21 елларында ук салына. Бу чорда Советлар Союзының милли республикаларында академик үзәкләр оеша. Халкыбызның теле, тарихы тирән тел өйрәнелә башлый. Безнең институт берничә академик институтларга нигез булып торган институт. Шуңа күрә инде безнең институтның тарихы, аның узак еллар, 10 еллар дәвамында эшләве менә шушы республикада, безнең халкыбызга, республикабызга, татарны, республиканы, Казанны Россиягә, дөньяга танытуда гуманитар фән өлкәсендә ул инде зур эшләр башкарды. Институт күп профильле фәнни тикшерүләр алып бара. Биредә 10 төрле бүлек эшли. Ел саен Татарстан Республикасы районнарына һәм татарлар күпләп яшәгән чит төбәкләргә комплекслы һәм махсуслаштырылган фәнни экспедицияләр оештырыла. Телнең үсеше, аның үзгәреш динамикасы күзәтелә. Зур игътибар сүзлекләр төзүгә юнәлтелә. Бүгенге көндә безнең эшли торган иң зур проектыбыз татар теленең аңлатмалы сүзлеге. Ул 6 томлык булыр дип көтелә. 100 меңнән артык вокабул яки сүз берәмлеген үз өчен ала. Менә без аның 4нче томын чыгаруга ирештек. Быел тагын 5нче томы чыгачак. Һәм 2нче елга инде 6нчы томын чыгарыбыз дип өметләнәбез. Театр, музыка һәм сынлы сәнгатьнең актуаль проблемалары исә тосфери һәм декоратив сәнгать бүлеге белгечләре тарафыннан өйрәнелә. Заманча сәнгатьне анализлаганда яңа алымнар кулланырга туры килә. Һәрбер башкарылган эшнең нәтиҗәсе теркәлеп бара, җыентык альманах формаларын ала. Яңа концепцияның нигезендә билгеле төрле контекстларда татар сәнгатен, Татарстан сәнгатен күрсәтү тора. Беренче чиратта без аны төрки дөнья белән бәйләп, дөнья һәм инде Россия күләмендәге сәнгать белән бәйләп өйрәнәбез. Һәм шул вакытта яңа методологик нигезләре инде аның хәзер салынды. Эстетика, философия, культурология һәм тарих фәннәре белән бәйләп шулай ук тикшерәбез. Бүгенге көндә институтта 110 хезмәткәр эшли, шуларның 20гә якыны филология фәннәре докторы, 50-се фән кандидаты. Яшь белгечләр дә юк түгел, бик теләп масштаблы проектларга алыналар. Бу яхшы күренеш, димәк телебезнең фәнни киләчәге бар һәм ул өметле.
Бары тик 3 ай ішінде татар тілінде иркен сөйләшергә өйрәнү. Мондый мөмкинчелекне Казан Федераль университеты оештырган курслар бирә. Алар түләүсез һәм барлык төр аудитория эчендә исәпләнгән. Курсларга татар телен белеп, әлеге телдә сөйләшә алмаучылар да татар телен беренче тапкыр ишетүчеләрдә йөри ала. Дәресләргә төрле катлам вәкилләре йөри. Курсларга хәтта чит илдән килүчеләр дә язылган. Шунысы мөһим, татар телен дөньяның төрле почмагыннан өйрәнеп була. Ана теле мәгариф программасы телне генә өйрәтеп калмый, ул әле татар мәдәнияте белән дә таныштыра. Бу чын онлайн мәктәп. Биредә укытучылар, укыту модельләре һәм биремнәр дә бар. Бу программада түләүсез һәм барлык теләүчеләр өчен дә ачык. Камилә Насибуллина татар телен өйрәнү мөмкинлекләрен белеште. Теләге булган кеше мөмкинлекне һәр вакыт табачак. Бу ана телен өйрәнергә теләгән кешеләр турында. КФУда татар телен өйрәнү буенча түләүсез курслар кабат эшли башлады. Кемнәрдер татар теле иленә беренче адымнарын ясый, кемнәрдер телне практик яктан белү дәрәҗәсен күтәрү өчен килгән. Ана теле проекты ул безнең инде 2013 елдан эшли. Бу проект безнең бергә ясалды ЕФ компаниясе белән һәм Казан дәүләт федераль университеты белән. Проектның төп максаты бу татар телен өйрәнергә теләүчеләр өчен һәм татар мәдәниятен өйрәнергә теләүчеләр өчен дистанцион курслар булдыру. Укыту өчен эшләнгән материаллар грамматика, лексика, фонетика һәм сөйләшү практикасын өйрәнү өчен дәресләрдән, видеофильмнардан, аудиороликлардан тора. Ана телен идән чыкмыйча онлайн режимда яки институтта уза торган лекцияларда өйрәнеп була. Онлайн мәктәптә тәүлегенә 24 сәгать уку мөмкинлеге бар. Анда дөньяның теләсә кайсы почмагыннан укып була. Әлеге курслар аларга төрле һөнәр ияләре, төрле яшьтәге кешеләр языла. Башлап өйрәнүчеләр, бер кайчанда татар телен өйрәнмәгән кешеләр, алар татар телен А1 дәрәҗәсендә өйрәнә башлыйлар. Ә инде А1 дәрәҗәсендә укып 3 ел яки 3 ай гафитегез яки башка урыннарда татар телен өйрәнгән булсалар, бу кешеләр алар А2 дәрәҗәсенә язылалар. Ә инде татар кешеләре, татар телендә сөйләшә белүчеләр, ләкин татар теленең грамматикасын бәлки начар белсәләр, татарча тагын да яхшырак сөйләшергә өйрәнергә теләсәләр, алар менә Б1 төркеменә тупланалар. Алия Хайруллина татар телен француз теле белән чагыштыра, чөнки ул күңелгә җылы булып ята ди. Ул татар телен яхшы белә, ләкин эштә әйләнә тирәсендә кешеләр күбрәк рус телендә сөйләшкәнгә күрә оныта башладым. Сөйләшкәндә татар теле белән рус сүзләрен катыштырам ди. Менә әле без яңа башладым гына китте бит инде курслар. Бик кызыклы итеп әңгәмәләр корабыз, чөнки безнең группада да менә мин инде татарчаны күбрәк белгән группада шөгыльләнәм. Безнең группада да төрле белүчеләр бар. Һәм инде без бер-беребез белән әңгәмә корып, үзе бер-беребезне дөресләп җибәреп, шулай итеп дәресне алып барабыз. Менә бик кызыклы үтә дәресләр. Ә менә Екатерина Ермоленкага татар телен хыялын чынга ашыру өчен кирәк. Ул татар телен гомумән белми. Уку аңа теләгәнчә җиңел бирелми. Мне нужен татарский, чтобы изучить, чтобы поехать в лагерь, в который я хочу поехать. Татар теле мин теләгән лагерьга бару өчен кирәк. Әйдәман булыр өчен әңгәмә үтәргә һәм татар телен белергә кирәк. Миңа бу кызык, шуңа күрә татар телен өйрәнергә дип курсларга килдем. Так как мне это интересно, я пришла на эти курсы, чтобы выучить татарский язык. Проект өстендә Татарстан Республикасының әйдәп баручы лингвистлары, галим тел белгечләре, укытучы практиклар эшләде. Укуны уңышлы тәмамлаганнан соң укучыларга сертификатлар тапшырыла. Әгәр дә сез дә проектка кушыласыгыз килсә, ана теле сайтына кереп теркәлегез. Татар теленә кем яхшырак өйрәтә ала? Әлбәттә, иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Мондый бәйге Татарстанда ел саен үтә. Биредә Россия төбәкләреннән килүчеләр катнаша. Татар телен бит республикада гына түгел, Россиянең кайбер милли мәктәпләрендә дә өйрәнәләр. Быел берничә этапта үткән конкурста Гөлнара Нәҗипова җиңү яулады. Ул Казанның 155-нче гимназиясендә татар телен һәм әдәбиятын укыта. Бәйгедә педагог жюрине ничек җәлеп иткән һәм аны балалар ни өчен шул кадәр ярата? Иң яхшы укытучы белән Гөлнас Мирхәлилова танышып кайтты. Әнисе белән үзләренчә сөйләшә Пермь өлкәсенең Барда районы Озын Ялан авылы диалектында. 20 ел элек шул диалект белән Казанга килгән. Казанга яңа килгәч, әлбәттә авыр булды. Сөйләшү, тәрҗемә итү, укытучыларыма зур рәхмәт, педагогик университетта укыткан укытучыларыма. Шулай ук иптәшләремә,
тулай торакта бергә торган иптәшләрем өчен инде алар мине чынлап та менә шушы әдәби теленең серләренә өйрәтеп бетерделәр. Креативлык бу Гөлнара Нәҗипованың төп коралы. Татарстанның иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы исемен алуда да аңа гел яңалыкка омтылуы замана белән бергә атлауы ярдәм иткән. Шул сыйфатларын күреп алып, гимназия җитәкчелеге Гөлнара Нәҗипованы республика күләм конкурска этәрә. Ана телен хәзерге балаларның күңеленә сеңдерүдә дә мөгаллимгә нәкъ менә креативлык булыша. Һәр укучыга үзенең игътибарын бирә һәм һәр укучыдан сорый. Мәсәлән, һәм әгәр дә ул ялгыша икән, ул аны дөшләп җибәрә. Ел сайын 2-3 ачык дәрес бирәбез. И ул бик тә кызык. Без уйныйбыз, уеннан минемчә яхшырак яңа темалар истә кала. Олимпиадага без әзерләнгән идек әдәбияттан. Мин йөри идем. Барганым бар иде. Һәм ул вакытта мин ничектер әйткән идем. Менә ничектер язып, анда бит бар инша әзегән. Мәйтәм шуны язып куеп, алар шул проверяющийларның фикере белән минем фикерем бер булса дип әйткән иде мин. Һәм ул миңа әйтте, ул дөрес түгел диде. Һәр кешенең үз бар фикере һәм Олимпиадаларда да синең үзеңнең фикереңне тыңларга кызыграк диде ул. Һәм мине шул башта калды. Хәзердә мин дәресенә күргәндә мин аңлыйм, кешенең фикере белән минем фикерем бер булмасын. Без һәрберебез кеше һәм һәрберебезнең үзебез уйларыбыз, фикеребез, үзебезнең тормыш юлы һәм шул эзек ничектер минем менә йөрәгемдә калды. Сак белән сык бәете 8нче сыйныф укучылары татар халык иҗатын өйрәнә. Борынгы әсәр кабул итәргә дә авыр. Айруча шәһәр мөхитендә үскән балалар өчен креатив укытучы мондай очракларда трис технологиясенә таяна. Менә бу трис технологиясе белән мәсәлән табышмаклар төзү аларга кызыклы. Ниндидер анда бит инде ачык мәсьәләләр шишу аларга ниндидер мәсьәлә куясың, алар аларны үзләре шишәләр, үзләре темага чыгалар. Менә аларга бу кызык. Һәм инде шуннан алар миңа яләшәләр, татар теле әдәбият дәресенә яләшәләр, шуның белән кирип китәләр. Татар теле әдәбияты дәресен хәзер укытуның авырлыгы нәрсәдә? Ул да булса кызыксындыруда. Хәзер бит мәсәлән башка предметлар шикелле, менә сез имтихан бирәчәксез, менә сезгә аны өйрәнергә кирәк, менә сезгә шулай эшләргә кирәк, сезнең аңа баллар җыярга кирәк дип без аларны мәҗбүр итә алмыйбыз. Шуңа күрә безнең төп чара хәзер кызыксындыру, үзебезне яраттырып кына без үзебезнең предметны яраттыра алабыз. Үз эшендә балаларга кызыклы әйберләр табырга тырыша, яңа технологиялар куллана, трис технологияларны, блум технологиялар, ниндидер яңалык кертергә тырыша үз дәресләрендә. Һәрбер эшкә бик җаваплы итеп карый һәм тырыша бик тиз үтәргә. Шуңа күрә андый укытучылар булганда без уйлыйбыз, безнең гимназиянең уңышлары тагын да күбрәк үсәр дип. Дәресләр чиста татар телендә барса да, тәнәфестә туган телне онытып җибәрүчеләр бар. Телне саклап калуда әти-әниләр дә актив булсын иде ди мөгаллим. Гаиләдән бик күп нәрсә тора. Шуннан да әгәр дә мәсәлән әти-әнидә телгә карата, туган теленә карата хөрмәт бар икән, һәм инде ул аны гаиләдә мәсәлән ул русча җавап биргән вакытта татарча әйтеп төзәтә икән, яки русча әйткән җөмләне ишетми икән, куштырнакларда ишетми икән. Бу очракта инде балаларда да татар теленә, туган теленә карата хөрмәт үсәчәк. Һәм алар монда инде без кызыксындырганга гына түгел, инде чыннан да мин бит моны белергә тиеш дип аң белән килеп укырлар иде. Минем гаиләмдә папа, мама юк. Минем гаиләмдә бар әти һәм әни. Һәм безнең өйдә рус теле ишетелми ул. Шуңа күрә мин бәхетле. Русча сөйләшкәндә дә мин кайбер вакытта төрле татарча әйберләр өстим. Анда җайлы гына әйберләр. Һәм алар аны кабатлый башлыйлар. Шуңа күрә минем җаным тыныч. Алда әле башланып кына килүче яңа уку елы, яңа алымнар һәм креативлыкны сынау, яңа үрләр әле алда. Тик республиканың иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы өчен мактаулы исем һәм грамоталар төп максат түгел. Аның иң зур теләге башка. Без биргән белемнәрне балалар тормышта куллана алсын иде ди ул. Тел күңел көзгесе. Рус мәкале булайрак яңгырый. Тел Алла белән сөйләшә. Киләсе программада без аралашуны дәвам итәрбез. Татар теле турында гына түгел, башка телләр турында да темалар кузгатырбыз. Үз тәкъдимнәрегезне безнең аккаунтларга юллагыз. Телегезне саклагыз һәм ватаныгызны яратыгыз. Исән-имин булыгыз.